Татарстан. С чем соизмеримы притягательная сила этого звучного имени, красота его ландшафтов, величие древности и молодой дух современности для тех, кто называет его родиной. Пусть даже издали и мысленно, глядя вдаль сквозь величественные небоскребы или роскошные пальмы, пытаясь разглядеть далекие очертания близких каждому уголков родного края. Наверное, это и есть то прекрасное далеко, где ты находишь душевный покой, где тебя ждут как родного твои соотечественники. Ждали и на этот раз гостей со всех континентов, из более чем 20 стран мира и многочисленных городов России, чтобы каждый ощутил себя частичкой большого сообщества, именуемого татарами. А объединила их на эти несколько дней Казань. Многие не сразу и признали нашу древнюю столицу. Так помолодела и похорошела она, готовясь принять дорогих гостей. Второе дыхание обрели старинные улицы. Появился на свет трехзвездочный отель «Сафар», ставший казанским домом для делегатов Второго Всемирного конгресса татар. Мягкий свет буквально обволакивал столицу, которая старалась казаться нарядной даже ночью. А утром гостей встречал железнодорожный вокзал, отмечавший в канун Конгресса свой столетний юбилей, который, впрочем, угадывался разве что в архитектурном стиле главного здания. А на перрон прибывал тем временем интернациональный поезд. Встречали делегатов Конгресса. Assalamu alaikum, Raul Hazret. Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуh. Biz biriga kelgan vaqtda o'zimizning xalqning kelajagi, aning birdamligi, aning o'sishi, aning tarixi ham madaniyatini o'stiruvda qo'limizdan kelgancha kuchimizni kiritdik deb biz biriga jiyilamiz. Kazanlılarının karşı alığı, Irak'ta yürüyen balasın karşı algan ana gibi buldunuz. Basıp yıladık. Әйе тулайым Татарстан Казан турындагы тәэсир фикерләр башкаланың 100 еллык капкасы тимер юл вокзалыннан башлана. Чыннан да Казан вокзалы бәйрәмчә бизәлеп, пассажирлар өчен барлык уңайлыкларны да тудырып кунак итәчәк. Хәерле сәфәргә. Инде менә шушындай вокзалны аякка бастырганнан соң, яңадан торылганнан соң, бик күп кенә зданияларны яңадан төзегәннән соң, хәзер әйтергә була инде, бик матур итеп төзелгән бит. Башкалабыз Казан вокзалдан башлана дип әйтсәк тә, безгә инде ят түгел, шатлык кына, горурлык кына. Мәркәзебезнең бүгеннән Тукай мәйданы исемен алган үзәгендә Казан метрополитенының беренче станциясе булачак урында беренче нигез ташы салу булды. Капсулада Татарстан президенты Минтимер Шәймиевнең киләчәк буыннарга мөрәҗәгате. Тантананы Казан мэры Камил Исхаков ачты. Тәбрикләү сүзе белән президент Шәймиев чыкты. Соңыннан Татарстан президенты Минтимер Шәймиев, Казан хакимияте башлыгы Камил Исхаков, Советлар Союзы герое Михаил Девитаев,
Бәллүрдән эшләнгән капсуланы беренче метро төбенә төшерделәр. 2004 елда сафка басачак беренче метро халкыбызның сөекле шагыйре Габдулла Тукай исемен йөртәчәк. Олы төзелешнең тәүге адымы күп санлы конгресс кунаклары, метро төзүчеләр катнашында үтте. Заря кондитер фабрикасы исә аларга үз күчтәнәчен 40 килограмм авырлыктагы татлы тортын бүләк итте. 1997 елның 27 августы гасыр төзелеше буларак тарихка кирип калачак Казан метросы төзелешенә старт бирелде. Хәерле сәгатьтә. Еще до официального открытия Конгресса начались многочисленные мероприятия, в которых непременно присутствовала колоритная атмосфера предстоящего форума и Дня Республики. 75 лет исполнилось журналу «Казан Утларе», в котором сотрудничали Галимжан Ибрагимов, Сибгат Хаким, Гумер Баширов, Хасан Туфан, Туфан Минулин. Из Государственного Эрмитажа в Казань прибыла уникальная коллекция. Экспозиция предметов древнейшего археологического клада 1670 года «Сокровища хана Кубрата». Кубрат хан хазинасы Эрмитажда саклана торган иксез-чиксез байлыклар арасында иң кыйммәтлеләрдән санала. Чыннан да бу хазина 5-7 гасырның 800дән артык җәүһәрен үз иченә ала. Анда 25 килограмм алтыннан, 50 килограмм көмештән эшләнгән әйберләр исәпләнә. Шуның 80% иң югары сәнгать әсәрләре рәтенә керә. Азов диңгезе буйларында 7 гасырда яшәгән бөек Болгар ханы Кубратның хазинасы Эрмитаждан читкә әле беренче тапкыр чыга. Бүген ана ачу тантанасында республикабызның бик күп мәдәният һәм сәнгать әһелләре, язучылар, җәмәгать эшлекләре катнашты. А гости все продолжали прибывать. Башкалабыз Казанда 2-нче Бөтендөнья татар конгрессы барган вакытта һәм республикабыз көне алдыннан Башкортстан президенты Муртаза Рәхимовның килүе әлбәттә иң элек әнә шул дуслык, туганлыкның бер мисалыдыр. Аны Татарстан Республикасы президенты Минтимер Шәймиев, Дәүләт Советы рәисе Василий Лихачев, Казан шәһәр хакимияте башлыгы Камил Исхаков һәм башка рәсми кешеләр каршы алдылар. Халкыбызның язмышы бер. Куанычлы көннәрдә, хәвефле көннәрдә без һәрвакыт бергә уздырабыз, бергә уртаклашабыз. Шунысы шатлыклы. Менә бүгенге безнең очрашуыбыз инде гел бәйрәм өстенә бәйрәм. Шуңа күрә без бик шат, бик зур рәхмәт. Bir yılganın iki yağın tara, bir yakta, bir ikinci yakta. Bana әле bugün manda kilo bir küpür alıp, görüşüp, birge bayram etip, birge görülüp, ilesek telaşat yaşayan turuya kilidi bulagan işinde. А чуть позже открылась научно-практическая конференция «Татары в современном мире», которая прошла под эгидой исполкома Всемирного конгресса татар и Академии наук Татарстана. Ее участники вели разговор, который не обошелся без полемики, о проблемах возрождения национального самосознания, социально-экономическом, политико-правовом аспектах развития республики. 5 секций и 10 круглых столов обсуждали проблемы как внутри татарстанского, так и межтатарского уровней. А вечером еще один юбилей объединил участников и гостей Второго Всемирного конгресса татар под сводами Татарского академического театра имени Галиаскара Камала. 500-летие поэта, мыслителя и гуманиста Махмуда Мухамедьяра. Годы зрелости и творческой активности Мухамедьяра прошли в драматический период, завершившийся трагической гибелью Казанского ханства. Именно этим объясняется то, что его произведения остались скрытыми от нашего взора, но поэт остался жить в памяти народной. Не случайно торжества по случаю 500-летию Мухамедьяра приурочены ко Второму Всемирному конгрессу татар. Он высоко ценил язык, как средство общения, передающих правду и утверждающих справедливость. А культурный центр «Казань» стал в тот день центром дружбы, единства традиций и национальных ценностей народов Татарстана. Казан су елгасы аша килгән катер Казан милли мәдәният үзәге янындагы ярда туктады. Милли киемнәрдән киенгән балалар чәчәкләр белән каршы алганнан соң, президентлар Минтимер Шәймиев һәм Муртаза Рәхимов, аларны озатып йөрүче башка рәсми кешеләр, һөнәрчеләр шәһәрчегенә юнәлде. Республикабызның кайсы гына почмагыннан алтын куллы осталар җыелмаган биредә. Алар үзләре белән берсеннән-берсе зәвыклы татар халкының иң яхшы традицияләре нигезендә эшләнгән ядкар бүләкләр алып килгәннәр. Әлбәттә инде һәрберсе үз эшен мактап, президентларга бүләкләр тапшырды. Театральләштерелгән сәхнә күренешләре дә кунаклар күңеленә хуш килде.
1997 елның 29 августы. Мәркәзебезнең зур концерт залында 2-нче бөтен дөнья татар конгрессының пленар утырышы башланды. Бирегә дөньяның төрле илләренә сибелгән 7 миллионлы татар халкы сайлаган хөрмәтле делегатларыбыз җыйналды. Аларның уй-фикерләре, әйтер сүзләре бер. Телебезне, милләтебезне, горыф-гадәтләребезне саклап калу. Газиз кардәшләр, ватандашлар, хөрмәтле делегатлар һәм кунаклар. Моннан 5 ел элек татар халкының милли язмышы белән рухланган иң лаеклы вәкилләре беренче тапкыр җир шарының бар тарафларыннан Татарстан Республикасы башкаласына җыелганнар иде. Беренче бөтен дөнья татар конгрессы Россиянең төрле төбәкләрендә, дөньяның төрле илләрендә тормыш кичергән һәм кардәшләребез ярасындагы багышланнарны ныгытты, милләтне уятуда һәм үстерүдә гаять мөһим роль уйнады. Икенче бөтен дөнья татар конгрессына барлыгы 459 делегат сайланды. Безнең форумга Австралия, Германия, Канада, Румыния, Америка Кушма Штатлары, Төркия, Финляндия, Чехия, Япония, Азербайджан, Белоруссия, Казахстан, Украина, Үзбәкстан, Балтик бу илләреннән, шулай ук Россия Федерациясының 60-ка якын төбәгеннән вәкилләр килде. Конгресска делегат итеп татар халкының иң лаеклы вәкилләре, галимнәр, дәүләт кешеләре, иҗат интеллигенциясе вәкилләре, дин әһелләре һәм башка күренекле милләттәшләр сайланды. Биредә мин Татарстан Республикасы президенты Минтимир Шарип улы Шаймиевны, күренекле хәрби җитәкче Рәсим Сөләйман улы Акчуринны, шулай ук Мәскәүдәге физик-техник институты директоры Камиля Хат улы Валеевны, Башкортстан Республикасы Фәннәр академиясе президенты, Россия Фәннәр академиясе әгъза корреспонденты Роберт Искәндәр улы Нигъмәтуллинны, Татарстан Фәннәр академиясе президенты академик Мансур Хәсән улы Хәсәновны, Саратовтан Идел татар мәдәни үзәге рәисе профессор Фрид Айни улы Рашитовны, Литва татар мәдәни үзәге президенты, беренче бөтен дөнья татар конгрессы делегаты Адомас Асанавичусны һәм башка бик күпләрне атап үтәр идем. Бүген бу залда безнең белән бергә Башкортстан Республикасы президенты Мортаза Губайдулла улы Рәхимов, Россия Федерациясы хөкүмәте рәисе урынбасары Рамазан Хаҗимурат улы Абдуллатипов, Россия Федерациясы Дәүләт Думасының милләтләр эше буенча комитет рәисе Владимир Юрьевич Зорин, Россия Федерациясының милләтләр һәм федераль мөнәсәбәтләр эше буенча министрының беренче урынбасары Поздняков Александр Михайлович, Россия Федерациясының мәлкәте идарә итү буенча Дәүләт комитет рәисе беренче урынбасары Фәрид Рафик улы Газизуллин, кардиолог, медицина фәннәре докторы профессор Ринат Сөләйман улы Акчурин, Монреаль университеты политология факультета профессора Люк Дюамель, Дәүләт Эрмитажы директоры, Россия Фәннәр академиясе әгъза корреспонденты, тарих фәннәре докторы Михаил Борисович Петровский, мәдәниятне һәм сәнгатьне үстерү буенча төрки телле илләрен халыкара оешмасы Төрксойның генераль директоры Полат Былбыл Аглы, Астархан өлкәсе губернаторы Анатолий Петрович Гужвин, Башкортстан һәм Татарстанның халык артисткасы Фәридә Кудашева, Башкортстанның халык шаирләре Мостай Кәрим, Наҗар Нәҗми, Төркиядән профессор Надир Дәүләт, татар әдәбиятының аксакаллары Гомәр ага Баширов,
Әмирхан ағайынеки кебек ұлы қонақтар болуына біз бик шатпыз. Hürmetli делегатлар һәм қонақтар, Uyuşturucu Komiteti һәм Bütün Dünya Tatar Kongresi Başkarma Komiteti исеменнән сезне тагын бер тапкыр уртак ватаныбыз Татарстан җирендә сәламләргә һәм икенче Bütün Dünya Tatar Koнгресын ачык дип белдерергә рөхсәт итегез. Hürmetli делегатлар, отырышның көн тәртибенә күчкәнче Конгрессны котлау өчен сүзне Татарстан Республикасы Президенты Минтимир Шарип улы Шәймиевка бирергә рөхсәт итегез. Hürmetli vatandaşlar, Конгресс делегатлары, muhterem qonaqlar. Туган республикабыз, борынгы һәм мәңге яш баш калабыз Казан бу көннәрдә дәүләтчелегебез яңадан аякка басуның 7 еллыгын бәйрәм итә. Шушы тантаналы көннәрдә без җир шарының төрле почмакларында яшәүче татар халкы вәкилләре тарихи ватаныбызга җыелып, милли үсешебезнең көн үзәк мәсьәләләре хакында сөйләшергә, халкыбызның киләчәккә бару юлларын бергәләп күздән кичерергә телибез. Мин икенче Bütün Dünya Татар Конгрессы халкыбыз тормышында гаять мөһим тарихи вакыйга булыр дип чын күңелемнән ышанам. Кешелек дөньясы яңа 1000 еллыкка аяк басарга торганда, табигый ки, без халкыбыз язмышы һәм гомумән Bütün Dünya цивилизация язмышы турында тирән уйланабыз. Чөнки киләчәк буыннар алдында җаваплы булуыбызны без бик яхшы аңлыйбыз. 20 гасыр ахырына якынлашып килә. Ул фантастик фәнни-техник прогресс, кешелек мәнфәгатенә һәм иминлегенә хезмәт итүче гаҗәеп технологик казанышлар, бер үк вакытта кешелек дөньясына хисапсыз корбаннар, газаплар китергән революцияләр, кан кыйгыч сугышлар, социаль һәм сиясәт тетрәнүләр гасыры булды. Татарлар дөньяда шәүкәтле милләтләрнең берсе буларак 20 гасырның иң әһәмиятле вакыйгаларының үзәгендә тордылар. Без улы катлаулы үсеш юлы уздык, бик күп кыенлыклар кичердек. Ә шулай да югалмадык. Этнос буларак мустақиллыгыбызны сакладык, исән имин калдык. Без 21 гасырга кешелек үсешенә зур өлеш керткән халык буларак аяк басабыз һәм киләчәккә ышаныч белән карыйбыз. Хөрмәтле Конгресс делегатлары, кунаклар, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы хөкүмәте исеменнән, үз исемемнән сезне ихлас күңелдән сәламлыйм, барлык татарларның уртак милли бәйрәме белән котлыйм. Сезгә саулык, сәламәтлек, бәхет, иминлек, улы җыенабыз эшендә зур уңышлыклар телим. Һәм барлык миллеккә бүгенге көндә үзегез хуҗа булды. Төрле илләрдә яшәүче милләттәшләребезгә мәгълүматны биредән хәбәр итәләр. 128 журналист, Россиянең төрле мәмләкәтләреннән һәм чит илләрдән журналистлар җыйналды. Ассаламу алейкум. Менә сез әле яңа гына фокус аша кайсы илләргә мәгълүматлар җибәрдегез?
Bu indi bizning Qozondagi Ozodlik radiosining byurosi o'sha Pragaga, ham Pragadan barliq illərində dünya ko'lam ma'lumot chig'anoqlarini taralırğa mümkün. Bu indi prezidentning ikkinchi kunida Dünya Tatar kongressindagi chiqishining bosma teksti. Men shuni hozir Qozondagi Ozodlik radiosining byurosina topshiraman qo'shsashar. Көп нәрсе чагыштырып караганда гына беленә. Бәйсез экспортлар Татарстанның элеккеге Советлар территориясендәге иң тотрыклы төбәкләрнең берсе дип саныйлар бүгенге көндә. Буларның һәммәсе икътисади үсеш өчен уңай шартлар тудыра. Без чит ил инвестицияләре турында җир, нефть һәм газ хакында берничә закон кабул иттек. Алар исә безгә чит илләрдән керә торган капитал күләмен арттыруга хезмәт итәргә тиеш. Әлбәттә, хәл итәсе икътисади, социаль проблемалар аз түгел әле. Оборона комплексы республика бюджетына һәм тулайым икътисадка авыр йөк булып төшә. Яңа проблемалар да туып тора. Әйтик, күпмегәдер халыкның гомер озынлыгы кыскарды. Туучылар саны кимеде. Республикада халык саны нигездә читтән күчеп кайтучылар хисабына гына артып бара. Бу уңайдан 92 елдан башлап республикага 100 меңнән артыграк кеше күчеп килүендә әйтеп китәргә кирәк. Шуларның 73% татарлар. Хәзер Татарстан халкының 52%-ын милләттәшләребез тәшкил итә. Берничә ел элек кенә бездә бик политик сәяси хәлләр кискенләшкәчтән безгә һәр вакыт бармак белән төртеп күрсәтәләр иде. Сездә бит үз милләтегез 50%-та юк дип, менә сиңа 52%. Соңгы елларда читтә яшәүче татарлар арасында Татарстан белән хезмәттәшлек итәргә, акчаларын безнең икътисадка кертергә, уртак фирмалар төзергә теләүче эшмәкәрләр күбәйде. Республика органнары мондый омтылышларга төрлечә ярдәм итәргә тиешләр. Татарстан өчен бу акча кереме, эшмәкәрләр өчен тарихи ватан белән элемтәләрне ныгыту дигән сүз. Республикабыз тормышында тышкы сәясәтнең урыны һәр көннән киңәя, аның әһәмияте үскәннән үсә бара. Татарстан дөньяның күп кенә илләре белән хөкүмәт-ара килешүләр төзеде. Чит илләрдә безнең тулы вакалатлы һәм сәүдә вәкилләребез челтәре киңәя. Аларга икътисади бурычлар белән бер рәттән чит ил җәмәгатьчелегенә Татарстанның татар халкының эшчәнлеге турында республика рәсми органнарының татар диаспорасы белән элемтәләре хакында мәгълүмат җиткерү бурычы да йөкләнгән. Безнең өчен тышкы сәясәт дөньяда Татарстан абруен күтәрү мәсьәләсе генә түгел. Бу сәүдә итү өчен базар эзләүдә, бүгенге көн технологияләрен җәлеп итү һәм билем туплауда дигән сүз. Шуннан башка конкуренциягә сәләтле товар җитештерү, инвестициялар җәлеп итү һич тә мөмкин түгел. Россия белән мөнәсәбәт, бөек рус мәдәниятенә, гомумән рус дөньясына мөнәсәбәт безнең өчен гел өстенлекле булды һәм шулай булып кала да. Бу мәсьәләдә безнең караш принципиаль. Ул бернинди конъюнктур максатлардан чыгып үзгәрмәячәк. Алдынгы фикер, бөек рус мәдәнияте безнең рухи дөньябызга, мәдәниятыбызга, гомумән бөтен тормышыбызга ифрат зур йогынты ясап килде. Ул хәзердә шулай. Иң мөһиме, Россия дәүләт органнарының бу уңай карашын күздә тотып, дөрес милли сәясәт алып бару зарурлыгында. Чечен Республикасы белән булган кан кыйгыш сугыш һәм аның нәтиҗәләре күпләргә һәм бик озакка онытылмаслык сабак булырга тиеш. Менә безнең бүгенге очрашуыбызда, конгрессыбызда Россиянең хөкүмәт җитәкчесе Рамазан Хаҗимуратович Абдуллатипов катнаша. Менә инде аның шушындый зур дәрәҗәле эшкә куелуы, милләтләр сәясәтен дөрес аңлаучы кешенең шушындый эшкә килүе, бу инде Россия дәүләт органнарының бу мәсьәләдә ныклап уйлануы дигән сүз. Без сезгә уңышлыклар телибез, Рамазан Хаҗимуратович. Татарстан өчен көнбатыш белән дә, көнчыгыш белән дә багланышлар бердәй дәрәҗәдә мөһим.
Тарихи мәдәни элемтәләребез көнчыгыш дәүләтләре белән ышанычлы мөнәсәбәтләр урнаштыру өчен яхшы шартлар тудыра. Шул ук вакытта промышленностька яңа технологиялар кертү, заманча белем туплау ихтыяҗы безне көнбатышка да йөз тотарга өнди. Европа, Төньяк Америка тотрыклы, ышанычлы, аларның мәдәни, фәнни, техник, финанс истигәрлеге бик зур. Бу исә безгә халыкара мөнәсәбәтләр өлкәсендә үз урыныбызны булдыруда яңа мөмкинлекләр ача. Чит илләрдә яшәүче милләттәшләребезнең шушы мәнфәгатьне күздә тотып эш итсәләр, ул барыбыз өчен дә файдалы гамәл булыр иде дип саныйм. Татарстан президенты Минтимер Шәймиев чыгышында татар мөхитендә хәзерге рухи яңарыш, гаиләдә туган тел мәсьәләсе, тормышыбызда хатын-кызларның тоткан роле, мәгариф системасының массу күләм матбугат чараларының бүгенге хәле, татарларның рухи дөньясы һәрвакыт дин белән тыгыз бәйле булганга, бу өлкәдәге проблемаларга да тукталды. Кремльдә салына торган Кол Шәриф мәчете мөселман руханилар һәм дин тотучыларның бердәмлек символына әверелсен иде дигән теләген дә белдерде. Татар халкының тарихын гадел күзлектән чыгып бәяләү кирәклегенә басым ясады. Россия территориясында яшәүче милләттәшләрен берләштерүче көч булу зарур диде. Тагын бер мөһим проблема тукталмыйча кала алмыйм. Мәгълүм булганча, 20нчы елларда күп бәхәсләрдән соң татар теле гарәп алфавитыннан латин графикасына күчерелә. Бу эш шомагына бармый. Татар зиялыларының иң күренекле 82 вәкиле шушы уңайдан Сталинга махсус хат язалар. Хәтта бу адамның халыкны улы мәдәни байлыклардан мәхрүм итәчәге кисәтелә бу хатта. Хәлне төзәтү урынына шуннан нибары 10 ел үткәч, инде бернинди киңәшсез нисез татарларга кириллица эшләп тагыла. Бу алфавитның күп ягы татар сөйләменең рухына һәм эчке кануннарына туры килми. Илнең башка төрки халыклары да шундый хәлгә дучар булалар. Бүген төрки телле халыкларның күбесе акрынлап латин графикасына әйләнеп кайта. Азәрбайҗанда, Үзбәкстанда, Төрекмәнстанда бу хакта законнар кабул ителде инде. Казакстан белән Кыргызстан да латинга күчәргә җыена. Бу җәһәттән Төркия үрнәге гыйбарәтле. Анда латин графикасы менә 70 ел инде язу нигезе булып хезмәт итә. Татарлар төрки дөньяның бер өлеше. Үзебезнең 20нчы еллар тәҗрибәсеннән һәм башка халыклар тәҗрибәсеннән чыгып, безгә дә латин графикасына күчә башларга кирәктер. Бу максатта Татарстан Фәннәр Академиясе хәзерләгән беренче татар энциклопедиясын латин шәрифе белән бастырып чыгару яхшы башлангыч булыр дип саныйбыз. Татар теле чын мәгънәсендә гамәлдәге дәүләт теленә киң аралашу, фән һәм идара теленә үрелдерү аеруча мөһим бурыч. Татарстан Республикасында дәүләт телләре турында законны тормышка ашыру ничек кенә күп хезмәт һәм матди чыгымнар соравына карамастан, бу безнең изге бурычыбыз. Беренче Бөтендөнья татар конгрессыннан соң республиканың татарлар яши торган илләр һәм Россия төбәкләре белән элемтәсе ныгый төште. Шул уңайдан мин бардан да бигрәк Башкортстан белән үз ара мөнәсәбәтләргә аерым тукталып үтәр идем. Татарстаннан кала татарлар иң күп яши торган җир ул Башкортстан. Иң ике тугандаш республика һәр чак бер-берсенә тартылып яши. Соңгы елларда демократияләшү һәм реформаларны тирәнти юлына кулга-кул тотынып барабыз. Без икътисадта да, мәдәни өлкәдә дә үзара хезмәттәшлек өчен тагын да күбрәк мөмкинлекләр барын беләбез. Безнең карашыбызча, шул мөмкинлекләрне исәпкә алып, дуслык һәм хезмәттәшлек турындагы шартнаманы да кичәгенәк имзаларыбызны куйдык Башкортстан президенты Муртаза Рәхимов белән. Июнь азагында Өфе каласында президент Муртаза Рәхимовның шәхси кайгыртуы белән Башкортстан татарлары курылтайы булып узды. Курылтай андагы татарларның Башкортстан Республикасының да бөтен татар халкының да мөһим бурычларын хәл итәргә әзер торуын күрсәтте. Без моның өчен сезгә рәхмәтлебез.
Кайда гына яшәмәсеннәр, татарлар янәшәләрендәге халыклар белән аларның телен, гореф-гадәтләрен ихтирам итәләр һәм тату яшиләр. Татарстан Россия субъектларының күпчелеге белән килешүче мөнәсәбәтләр урнаштырды. Төзелгән шарттама һәм килешүләрдә татар халкының мәнфәгатьләре исәпкә алына. Ләкин моның белән генә тынычланырга ярамый. Бу юнәлештә дәүләт органнары белән бер рәттән җәмәгать оешмаларында актив эшләүе бик мөһим дип саныйбыз. 5 ел эчендә бөтен дөнья татар хәрәкәте үзенең яшәргә сәләтлеген раслады һәм абруй казанды. Алдында торган бурычлары ягыннан ул Берләшкән Милләтләр оешмасы каршындагы хөкүмәт составына керми торган оешмалардан аерылмый. Шуңа күрә киләчәктә алар рәтенә теркәлә һәм эш итә алачагына да ышанырга кирәк. Кадерле дуслар, кардәшләр, туганнар, без зур өметләр, якты хыяллар белән 21 гасырга керергә торабыз. Татарларның 3-нче бөтен дөнья конгрессы инде яңа гасырда җыелачак. Дөньяда киләчәктә урнашачак тәртипләрне күз алдына китергәндә, без бер җир дигән гүзәл планетада игелек һәм гаделлек идеалларын тантана итәр дип өметләнәбез. Кешеләрнең ничә буынына бихисап бәхетсезлекләр китергән җәбер зулым башка бер кашанда кабатланмас дип шанасы килә. Шулай да киләчәккә күз ташлаганда без кешелек дөньясына янап торган хәвеф-хәтерләрне истән чыгарырга тиеш түгелбез. Планета карабын уңга сулга чайкалдырырга бер кемнең дә хакы юк һәм без аңа юл куймаска бурычлы. Сөекле ватаныбыз Татарстанны мул тормышлы, төрле милләт халыклары тату яши торган, чәчәк атучы демократик илгә әвелдерер өчен акыл җигәрлеге бездә, тырышлыгыбыз һәм сәләтебез дә җитәрлек һәм без аны шулай булачагына һич шикләнмибез. Мин туган халкымның бөтен дөнья күләмендә лаеклы һәм абруйлы урын аласына чын күңелемнән ышанам. Рәхмәт сезгә, уңышлыклар эшегездә. Доклад өчен сүзне Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисе Индус Риза улы Таһировка бирәм. Кайбер вакыт башкарма комитет нәрсәләр эшләде дисең дигән сүз чыга. Кайберәүләр беренче конгресста 400 тәкъдим кертелгән иде, башкарма комитет шуның 8-сен генә үтәгән дигән сүзләрне ишеттирә. Мин дөрестлисем килә, 400 түгел, 1000-нән артык тәкъдим кертелде. Андан соң тагын 1000-нән артык тәкъдим, һәм ул тәкъдимнәр килә тора. Димәк, милләтебез идеяларга бай, ул бер кашанда идеяларга саекмаган, ул аның акыл көчен күрсәтә. Ләкин мин шуны әйтеп үтәсем килә, менә шушы тәкъдимнәрне тикшергән вакытта без вак-төяк фактларга чумып калып, зур проблемалардан читкә тайпылмасак иде. Ни өчен дигәндә, без менә шушы форумга вак-төяк кешеләр тикшерү өчен түгел, милләтебезнең киләчәген, аның бөеклеген, аның бердәмлеген булдыру өчен җыелдык. Шунлыктан шуны әйтеп үтәсем килә, теге яки бу оешманың эшчәнлеген билгеләгән вакытта, без бер вакытта да аның нәрсәләр эшләмәгәнлегеннән чыгып түгел, үзенә кадәр ниләр эшләнгән һәм шул эшләнгән эшләргә нинди өлеш керткәнлегеннән чыгып бәя бирергә тиешбез. Фәнни бәя һәр вакыт шулай була. Әгәр дә башкарма комитет үзенең эшчәнлегендә аз гына булса да шушы рәвештә эшли алган икән, димәк, ул инде уңышка ирешкән. Калган проблемалар, алар булыр, милләтебез яшәсә, проблемалар да булыр, аны хәл итә торган механизм булу кирәк. Менә шушы проблемаларны тикшергән вакытта без инде әйткәнемчә вак-төяк гамәлләргә чуммыйча, үзебезнең шушы проблемаларны тикшерүне ниндидер бер гайбәт клубына яки астыртын эш йөртү ширкәтенә әвелдермәсе иде. Безгә бер-беребезнең тырнак астыннан кер эзләү һич кенә дә кирәкми һәм бу бөек татар халкына килешми, ул аны бизәми. Индус Таһиров үзенең чыгышында шулай ук татар халкының дөньяга сибелү сәбәпләрен тарихи фактлар белән дәлилләп сөйләде.
Күп очракта татарларны туган илләреннән китәргә төрле чорларда алып барылган махсус сәясәтнең мәҗбүр итүен әйтте. Менә шушы дөньяга сибелгән, чәчелгән татарларыбызны чын мәгънәсендә бер рухи берлек итү безнең максатыбыз иде. Менә әгәр дә без соңгы елларның, бигрәк тә 80нче елларның икенче яртысыннан башланып киткән демократик җилләрнең әһәмиятен истә тотып сәясәт алып барсак, аңларбыз, чын мәгънәсендә менә шушы рәвештә 80нче елларның икенче яртысында безгә шушы җилләр ныклап кагылды. Татарның яңарышына, теге гасыр, үткән гасыр ахырында һәм бу гасырның башындагы шикелле, аның яңарышына уңай шартлар туды. Шуннан да 5 ел эчендә татар яшәешенә зур сыйфатлы үзгәрешләр керде. Аларның икесен һич шиксез мин әйтеп итү кирәк дип саныйм. Иң беренчесе әлбәттә безнең суверен дәүләтебез барлыкка килүе. Татарстан татарларның терәге буларак ул халыкара мәйданга чыкты бүгенге көнне. Һәм кемнәр булса да телиме, теләмиме, бүген Татарстанны дөнья белә. Форсаттан файдаланып шуны әйтәсем килә. Шушы зур эштә Татарстаныбызны халыкара мәйданга алып чыгуда, аны дөньяга танытуда безнең президентыбыз Минтимер Шәймиевнең роле искиткеч зур. Аңа рәхмәт. Шуннан да, әгәр дә Татарстан суверен дәүләт булып әверелгән икән, димәк татарга дөньяда гомумән яшәү мөмкинлеге көчәйгән, ныгайган һәм бу көч арта бара дигән сүз. Һәм безнең кулдагы мәгълүматларга караганда, конкрет, реаль аралашып җыелган фактларга караганда без күрәбез шуны, Татарстанга тернәкләнеп, өр-яңадан татар дөньясы барлыкка килә. Өр-яңадан. Һәм ул яңа рәвештә барлыкка килә. Әгәр дә элек вакыт татар дөньясы гомумән Россия империясын һәм күпмедер рәвештә Төркиядә генә алган булса, бүгенге көнне ул Америкага барып җитте, Канадада, Монреальдә сабантуйлар булуда шул фактны сөйли. Һәм төрле җирләрдә бу татар дөньясы киңәйде һәм мәгълүмат чаралары яхшыру, камилләшү аркасында без инде бердәмлегебезне тыеп яшәү өчен күбрәк мөмкинлек алдык. Милләттәшләребезне олуг форум белән котлап, халыкара матбугат үзәгенә төрле телеграммалар килеп тора. Иң беренчеләрдән булып Россия Федерациясе Борис Ельциннан, премьер-министр Виктор Черномырдиннан телеграммалар алдык. Алар халкыбызның олуг форум белән котлыйлар. Исәнлек, саулык телиләр милләттәшләребезгә. Сүзне Россия Федерациясы хөкүмәтенең рәис урынбасары Абдулатипов Рамазан Гаджимуратовичка бирәм. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Уважаемый президент Республики Татарстан, уважаемый председатель Государственного совета, уважаемый председатель правительства, уважаемые делегаты Конгресса, приветствую вас и ваше высокое собрание. Пусть послужит успехом татарской нации и налаживанию добрых отношений со всеми народами России и других стран мира. Татарская нация – это одна из корневых наций нашего Отечества. Татарский мир – это мощная цивилизация, которая может, должна и работает на единство и благополучие нашего Отечества. Для меня большая честь быть гостем этого конгресса и не меньшая честь приветствовать вас здесь, делегатов конгресса, от имени президента Российской Федерации Бориса Николаевича Ельцина и от имени председателя правительства Российской Федерации Виктора Степановича Черномырдина. Разрешите зачитать обращение участникам Всемирного конгресса татар президента Российской Федерации. Сердечно приветствую вас, уважаемые участники конгресса. Ваш форум является крупным событием не только в жизни татарского народа, но и всей России.
Республика Татарстан заслуженно пользуется авторитетом в нашей стране. Она дает добрый пример межнационального согласия, сотрудничества и стабильности. Ее взвешенный, ответственный курс способствует развитию федеративных отношений, укреплению российского государства. Проведение вашего форума, возможность свободно определять перспективы развития национальной культуры и образования, решать другие насущные проблемы. Все это зримые результаты российской демократии. Наша страна твердо идет этим путем. Россия – многонациональное государство, в котором равенство народов и конфессий закреплено Конституцией. Наша государственная политика и впредь будет направлена на упрочение принципов федерализма, укрепление межнационального согласия, защиту прав человека. Убежден, что решения Конгресса станут новым шагом в консолидации российского общества, укреплении взаимопонимания между народами в России и за ее пределами. От души желаю Второму Конгрессу татар плодотворной работе и успеха в благородном деле возрождения татарской культуры. Мира, счастья и благополучия всему татарскому народу. Москва, Кремль, Борис Ельцин. Я человек, который верил в самые трудные годы для Татарстана, для татарского народа, в мудрость татарского народа. Я человек, который верил в самые трудные годы, когда даже здесь, на этих площадях свергали, верил в мужество и мудрость Шаймиева. Я человек, который верил и верю, что татарский народ действительно великий народ и играет определяющую роль в укреплении нашего Отечества. А если кто-то говорит, что в правительстве нет татар, тоже неправильно. Я исполняю роль татарина в российском правительстве. Тем более, до революции, кстати, если говорить, до революции все мусульмане Кавказа писались кавказскими татарами. Так что истина тут есть. Вера в Татарстан, вера в татарский народ, вера Шаймиева созидает сегодня и на татарский народ, и на народы Татарстана, и на Россию. Поэтому в заключение, да здравствует великий татарский народ, да здравствуют великие лидеры и просветители татарского народа, да здравствует крепкая братская дружба татарского, русского и всех других народов нашего Отечества. Я, как руководитель татарского общества Республика Адыгея, представляю Северный Кавказ, в частности, Республики Адыгея. Много ли татар проживает на вашей территории? Конечно, по сравнению с средней полосе России, сколько проживает, очень даже мало. У нас насчитывается около 4000 татар проживает всего. Но проблемы у нас очень, конечно, большие в Республике Адыгея. В каком смысле? Что мы по-татарски не читать, не писать не умеем. Но зато говорим и по-адыгейски, и по-русски, и на своем языке, на татарском языке. Поэтому наша цель приезда, я уже второй раз на Всемирном конгрессе татар. Впечатления очень хорошие, очень много здесь таких теплых взаимоотношений, теплые встречи. Дай Аллах здоровья вашим руководителям, в частности президенту Ментимира Шамиев, за эту встречу. Поэтому в каком смысле наша цель приезда? Просто возродить, то есть установить теснейшие связи с Татарстаном и возродить у нас в Республике Адыгея письменность свою, культуру, чтобы наши татары умели читать и писать, не только говорить на татарском языке. Спасибо большое. Во время заседания по просьбе журналистов была организована пресс-конференция с участием вице-премьера Российской Федерации Рамазана Абдулатипова и премьер-министра Республики Татарстан Фарида Мухаммедшина. Журналистов интересовали вопросы национального обустройства России и суть заключенных договоров и межправительственных соглашений между Россией и Татарстаном. Величайшая роль этих договоров, которые мы подписали, еще и в том,
что она является мостом между конституциями регионов России, которые не стыкуются с федеральной конституцией. Конституция Татарстана была принята раньше Конституции Российской Федерации, новой конституции. Есть несоответствие между этими конституциями. И как бы смягчающую роль, объединяющую роль и мостом между этими конституциями на сегодняшнем этапе реформ и построения демократической России являются эти договоры и межправительственные соглашения. Рамазан Абдулатипов в ответах на вопросы журналистов часто употреблял образные выражения. Обозначая значимость нашей республики в становлении федерализма в России, он в частности сказал: Татарстан выступал в определенной степени и локомотивом федерализации России и ухода от жесткой унитарной системы. Но этот процесс, он сегодня еще продолжается. Но вместе с тем, в практической политике надо быть не идеалистами и утопистами, а постепенно, не сталкивая интересы различных сообществ внутри государства, идти к гармонизации этих отношений. Было отмечено, что несмотря на то, что в России нет в целом выверенной, оформленной в каком-либо документе программы национального обустройства, Татарстан строит свою политику на основе равноправия всех национальностей, населяющих республику. В Татарстане у нас политика есть межнационального согласия, которую мы определили с вами на первом съезде народов Республики Татарстан. И сказали, что мы будем вести центристскую политику, политику равноправия, уважения ко всем нациям, народностям, которые проживают здесь. И строить счастье, благополучие какого-либо народа, будь то татарского, чувашского, мордовского, марийского, за счет кого-то другого, мы категорически против. Журналисты задали премьер-министру Фариду Мухаммедшину такой вопрос: не обижает ли вас, что Татарстан, татар часто связывают с татаро-монгольским игом, а заодно вспомнили о той дани, которую приходилось платить в те времена, и налогах, которые идут в центр сегодня? Я долго думал и пришел к выводу, что нам сильно открещиваться от этого не надо. Это первое. Второе. Но мы не татары монголы. Вы знаете об этом. Вчера Мухаммадьяра, кто слушал, древность нашего булгарского народа, нашего ханского княжества глубже идет далеко корнями. Он надо белергатишкше, палок белергатиш. То, что налоги, поборы, но вы знаете, что мы с федеральным центром, если это речь идет об этом, работаем в соответствии с договором и соглашений. У нас пока нет серьезных противоречий. По 98 год включительно мы будем работать по межбюджетному соглашению, где исключили противотоки финансов из региона в федеральный центр, а оттуда сколько сможешь выпросить. Безнең әңгәмәләшебез Истанбулдан профессор доктор Надир Дәүләт. Надир әфәнде, без сезнең бүгенге көндә татарларның гафу итегез ничек Бүгенге дөньяда татарларның урыны дигән чыгыш ясаганыгызны беләбез. Менә бүгенге көндә чыннан да татарларның урыны нинди соң? Татарларның урыны әһәмиятле төс ала башлады. Umumen alganda bir 7-8 yıl ilkigi bilen çağıştırganda hazır Tatar'nın ismi tek Rusya Federasyası külemindegine tügel, çet illerde de dikkatini celebite başladı. Umumen alganda Çeşniya'daki vakayalardan soň Tatarlarının da ehemmiyeti küterildi. Çet illerde bigrek de Tatarlar nişler miken digen sıravlar sırala başladı. Şu sebeple Tatarlar ehemmiyetli halkka evrile başladılar. Hem de üsüş görseteler, terakkiyat var kibek, kaybır problemalar buluga karamastan. Bugünkü günde Tatarlarga, Tataristan'a kingerek ireklikler, iktisadi ireklikler kirek. Çünkü öz iktisadiyatından, öz baylığından elle Tataristan faydalana almıyor. En mühim problemi bugünkü gündə şu. Ondan sonra Tatar halkının Tataristan'ın iminligi meselesi. 2005 yılda yeni pasportlar kiritilse Rusya Federasyası'nda Tatarlar ne bulacak? Resmi revişte yok mu bulacak? Benim için bu da mühim bir sınav. Bu meselelerde oylarga, çaralar körürge kirek dep oylayım. Muhterem cemaat sözüne
Башкортстан президенты Мухтарам Муртаза Габайдулович Рахимовка берега рөхсәт итик. Һәлгә сал Урал таулары, Агыйдел, Акмар буйларында яшәгән Башкортстан халкынан кайнар сәламнәр, изге теләкләр тапшырырга рөхсәт итегез. Сездәлә, бездәлә, күрше хакы, тәңре хакы дигән бик мәгънәле сүз бар. Тугандаш татар халкының ихтимар итеп, без Казанга тәрән тулкынлану белән аяк бастык. Башур халкы менән татар халкы буаттар буе ут күршеләр булып яшәй. Безнең телдәребез, мондарыбыз берләштерә. Халыкларыбыз бер елганың ике яры кебек. Башкортстан хөкүмәте республикада яшәгән татар халкының рухи ихтияҗын канәгатьләндерүне үзенең бурычы дип исәпләй. Тарих сынауларын үтеп, без шуны яхшы беләбез. Татарга кыен булганда башкорт ярдәмгә килә. Башкорт авыл хәлдә калса, татар уга терәк. 1992 елда Татарстанда үтәсәк референдум алдыннан Мәскәү Казанга басымлы көчәйткәне, шунда Башкортстан депутатлары Татарстан халкын яклап сыкты. Бүген Россиянең Дәүләт Думаһы Башкортстан законнары турында вага куптара. Без тугандаш Татарстан халкының ярдәмен һәм теләктәшлеген тоябыз. Тик шунысы үкенечле. Россиядә генә түгел, үзебезнең арала башкорт-татар дуслыгын яратып җитмәсәләрдә бар әле. Ундайларга әйтәһем килә. Татар менән башкорт дуслыгы, Башкортстан менән Татарстандың тату яшәве безнең генә бәхет түгел, Россиядә тыныч тормыштың ышанычлы нигезе ул. Күптән түгел Башкортстанда республика татарлары съезы үтте. Оның башкарма комитеты сайланды, зур бурычлар билгеләнде. Һезгәлә, безгәлә иленнән язгандарды илгә, ереннән язгандарды еренә кайтарасы бар. Һезгәлә, безгәлә теленнән язгандарды теленә, иманнан язгандарды иманга күндерәсе бар. Һезгәлә, безгәлә киләсәктә бары юлдарды аныграк билдәләргә, уфуктырыбызды асыграк күрергә кирәк. Әгәр шуларды эшләп алабыз икән, димәк, безнең алдагы тормышыбыз өметле, халыкларыбыз бәхетле булачак. Киләсәктә шулай аралашып, дуслыкны ныгытып, матур итеп яшәйек. Сакырганда гына көтеп тормайык, ешрак сорашайык, һәр вакыт бер-беребезгә терәк булайык. Безнең туганлык Урал тавы, шикелле магрур, идел кебек тәрән, халкыбыз йөрәге шикелле кайнар булсын. Вакытында әйтелгән яхшы сүз йортка бәрәкәт, ахуҗага бәхет килтерә. Без сезгә ихлас духлык хисләребезне белергә килдек. Асык йөзегез, җылы каршыгыз өчен рәхмәт, дуслар. Курултайыгыз котлы булсын. Ул татар халкына дәрәҗә һәм мәртәбә өстәһен. Бүгенге көндә милләттәшләребез кайда гына яшәмәсеннәр, үз җәмгыятьләрен, мәктәпләрен, мәчетләрен булдырырга тырышалар. Шундыйларның берсе Финляндиядә яшәүче татарлар. Мин Финляндиядан килгән 4 вәкил исеменнән бу Курултайның да беренче Курултай кебек мәртәбәле тарихи вакыя булачагына ышаныч белдерәсем килә. Чит илдә яшәсәк тә, без үзебезне иленнән айрылган ялгыз өмір итүче мухаҗирлар итеп сизмибез. Чөнки безнең Казаныбыз бар, төрки татар дөньясы бар. Шуңа күрә без бу Курултайны оештыручыларга һәм аерыча мөхтәрәм президент Минтимер Шәймиевкә рәхмәтләр укыйбыз. Безнең асырдан артык тарихыбыз бар. Без бүген дә милли мәдәни бердәмлектә яшәргә омтылабыз. Һәм бу омтылыш ерактан, бабаларыбыздан килә. Финляндия җиренә Русияның Сергаш тирәсендәге авыллардан сәүдә эшләре белән килеп,
шунда ерләшеп калган бабаларыбыз безгә милли телебезне, гореф-гадәтләрне калдырдылар. Бабаларыбыз безгә ислам диненә турылык хиссе, иман һәм ибадәтләр калдырдылар. Булар безнең өчен нигез ташы, изге мирас. Без шуларны саклап яшәргә омтылабыз. Hürmetli Cenab Prezident, hürmetli Cenab Sədir, aziz bacılar ve kardeşler. En önce icazə verin, bütün Azerbaycan halkı adından, onun prezidenti, hürmetli Heydər Əliyev cənablarından size büyük salam getirim. Я очень рад, что меня пригласили на ваш форум и дали возможность высказать свое отношение к этой встрече. Сам ход истории, приближающий нас к рубежу 2 тысячелетий, как никогда раньше подталкивает людей, причем не только одной нации или вероисповедания, но и целые региональные и континентальные сообщества к единению, консолидации духовной и интеллектуальной энергии. Только пройдя драматический путь возрождения национального самосознания и пережив испытания независимостью, мы стали понимать, что уход от тоталитаризма – это еще только начальный шаг к свободе. Впереди у нас у всех долгий, трудный путь возвращения на круги своя, полного обретения собственного национального облика. Это еще в большей степени создание максимума условий для человека, для его служения во благо, во имя всех людей, всего человечества. Думаю, что только тогда такие важные слова гражданственность и патриотизм приобретут свой изначальный смысл, и мы сможем оставить своим детям гармоничный, разноголосый, разноликий мир людей, живущих в добре и благодействии. На этом пути я желаю вам правильного выбора, судьбоносных решений, серьезных и больших успехов. Конгресста чыгыш ясаучылар күп иде. Аларның тәкъдим фикерләре тулаем улуг форумда эшлекле атмосфера тудырды. Алдагы көннәребезгә өмет уятты. Бара, ләкин соңарак алып барабыз. Безнең хәзрәтләрнең намазы вакыты җитеп килә, шунлыктан сүзне минемчә Равил Гайнетдин хәзрәткә бирү бик вакытлы булды. Рәхим итегез, хәзрәт. Бисмиллахир-рахманир-рахим. الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي هدانا للإيمان والإسلام وجعلنا من أمة محمد عليه الصلاة والسلام وعلى آله وأصحابه أجمعين دين مبيندا محترم عزيز kardeşlerim محترم Tatarstan Cumhuriyeti'nin prezidenti Qimmatli prezidium a'zolari, ikkinchi Butun dunyo Tatar Kongressi delegatlari ham qo'noqlari, sizni Alloh Robbimizga eng yaqin bo'lgan islom salami bilan salamlayman. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh deya. Büyük Bulgar devletinde bundan 1108 yıl ilk İslam hidayetine erişken ata-babalarımız ilinden ayrılsalar da, Kazan Hanlığı basıp alınıp, tuğan vatanlarından imanını saklav için bir ülüşü kaşıp giderge mecbur bulsalar da, bundan 600 yıl ilk Sibir tufrağında yaşayıp, İslam dinin kabul etip, andan yeryüzünün türlü büşmaklarına sibilseler de, ağır facigalar geçirseler de, yuğalmadı bizden halk. Litva, Latviya, Eston'da da, Finlandiya, Ukrayna, Japonya'da da, Amerika, Avustralya, Asya'da da yuğalmadı bizden halk. Yazmış anı çit yat jirge getirse de, ol en birinci meşit medrese tüzü. Hem ülgenden son Müslümança kümelik deyip kabirlikke jir alırga tırıştı. Meşit tüzüp, meşit yanına taralışkan milletini topladı.
Dini arkasında tilin, гореф-гадәтләрен, мәдәниятен һәм тарихын саклады. Dini barның гына dini бар, ягъни хаясы бар. Dini barның теле бар, теле барның үзе бар дигәнне һич исемнән чыгармады ул. Шулай итеп төрле динле, төрле мәдәниятле халыклар арасында яшәсә дә, милли хис, милли рух, милли аң, горурлык югалмады ул безнең халыкта. Конгресска Аллаһ Раббыбызның ярдәм уңышлары булсын. Хәерле нәтиҗәләргә ирешергә Раббыбыз үзе насыйп вә мияссәр кылсын. Кадерле делегатлар, кунаклар, Аллаһ Раббыбыз җөмләбезгә саулык, сәламәтлек, тынычлык, иминлекләрне насыйп әйләсен. Киләчәктә бердәмлеккә, бергәлектә көрәшергә, тырышырга Аллаһ Раббыбыз көч вә куәтләр бирсен. Игътибарыгыз белән тыңлаганга шиксез рәхмәтләрем сезгә. Аллаһ Раббыбыз җөмләбезгә кылган хәерле гамәлләргә әҗр вә савапларны бүләкләсен. Сезгә тирән ихтирам, хөрмәтле диван. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Рәхмәт. Hürmetli Kongres delegatları, kadirli kunaklар, hanımlar, hem efendiler, bütün dünyaya sibilgen Tatarlarını birleştirüşü, ılı hem vekaletli meclis, ikinci bütün dünya Tatar Kongresi özünün işin yumgaklı. Gün tertibindeki barlık meselelerde karaldı. Alar boyunca tiyişli kararlar kabul edildi. Elbette bu kararlar 21. asırga kirir. Aldından Tatar halkının siyasi hem medeni üsüşüne zor yığıntı yasar. Halkımızın milli üzünçeligin, bay ruhi mirasın, gırıv gadetlerin saklap kalıga, şiir şarında yaşavşı barlık başka halklar bilen aralaşıp, dus hem tatu yaşavga hizmet iter digen zor şanış bilen ikinci bütün dünya Tatar Kongresin plenar oturuşun tamamlarga rüksat itigiz. Глава администрации города Казани Камиль Шамильевич Исхаков. А вот что думает мэр города Казани о том, что такое свобода? Вы свободный человек? Вообще, в большой степени да. В большей степени да, может даже более правильно сказать. Потому что даже вот раньше работали мы, когда не имели суверенитета нашей республики, то есть когда не было нам разрешено жить так, как работаешь, часто очень приходилось ездить с унижениями в центр, значит, и, конечно, там чувство свободы было здорово придавлено. Сейчас это проще и работается лучше. И я бы сказал, вот в этом и есть ростки нового, когда мы сами вот себе планируем, а не ездим каждый раз в Москву и не выпрашиваем, можно ли мне там 200 квадратных метров штукатурки, фасадов отремонтировать и так далее, и так далее. Когда все было централизовано, запланировано. А сейчас мы сами смотрим и видим, ага, нам нужно это сделать, есть возможность. Мы делаем. И люди нас понимают. Дело в том, что Казань
такие, будем говорить, два крупных потрясения было. Во время Великой Отечественной войны, значит, прошла сильная индустриализация. К нам было эвакуировано много заводов, а вместе с ними и люди. И у нас количество жителей почти удвоилось. А потом в 1957 году плотина построили гидроэлектростанции на Волге и подняли уровень. И у нас стали подтапливаться и жилье, и все остальное. И мы имеем большой объем жилья ветхого. Жилья непригодного для дальнейшего проживания. И мы занимаемся вот ликвидацией ветхого жилья, а ликвидировать его можно только если переселишь людей. Сколько уже переселили? Ну вот в этом году, если сказать, сколько уже переселили. Мы за 1000 человек переселили уже в этом году. И сейчас у меня октябрем месяцем закончится строительство еще 1000 квартир. И в ноябре еще 1000 квартир. Мы к концу года 3000 семей переселим. В конце прошлого века в этой аудитории Казанского государственного университета слушал лекции молодой студент Ульянов. Тогда для юношей и девушек существовали разные высшие учебные заведения. Но мне кажется, если бы за соседней партой с юным Володей Ульяновым сидели прелестные барышни, может быть, он меньше бы думал о мировой пролетарской революции. Память о том далеком времени хранят лишь поскрипывающие спинки венских стульев в восстановленном по старинному образцу актовом зале университета. Сегодня казанские студенты – существа весьма прагматичные. Они твердо знают, чего хотят, и выдерживают трудный раунд вступительных экзаменов не для того, чтобы подменять уютные лекции в гулких аудиториях с органами голосовыми связками сомнительных предреволюционных сходок. Гораздо романтичнее слегка придвинуться к соседу по парте и слушать его легкий шепот, подбаюкивающий бормотание зануды лектора. Ведь часто долгие годы счастливой супружеской жизни начинаются здесь, в этих аудиториях. Через 5 минут прозвенит звонок на очередную лекцию в высшем мусульманском медресе города Казани. У студенток женского отделения есть время пообщаться, но только между собой. Спускаться этажом ниже, где учатся мужчины, им запрещено. За несоблюдение норм шариата студенткам грозит немедленное отчисление, но пока такого не случалось. Основы ислама они сдают еще на вступительных экзаменах. Желающих надеть платок и закрытое платье, хиджаб, оказывается в несколько раз больше, чем мест в первом мусульманском вузе Казани. Этим девушкам повезло, они прошли по конкурсу. Старшекурсницам лекции читают мужчины. Как правило, из своих же учениц преподаватели выбирают образцовых жен. Их жизнь строится согласно учебному плану медресе и небесному промыслу Аллаха. Нам много вот на улице вот говорят, да, вот вы такие молодые, вы себя ущемляете, вы себя погубили, вообще свою молодость даже так. Я так не считаю. Наоборот, мы ее сохраняем, свою молодость. Потому что я вот не думаю, что те, кто сейчас вот молодежь занимается там и наркоманией, и развратом вообще, и поголовно все пьют, курят, что они свою молодость, это, как называется, сохраняют, что ли, я не знаю. Это, я так не считаю. И у нас вот медресе Марджани, по-моему, есть. Там девушки ходят в таких вот каких-то странных нарядах. Ну, на них же смотрят как на ненормальных просто. И вот именно, как сказал один человек, он сказал, если вы хотите испортить общество, испортить сначала женщину. И тут придумали мораль, потому что женщины утеряли вот эту вот свою функцию видеть, ну так вот, полем своим, чувствовать как-то. И поэтому решили сделать мораль. Мораль, она как-то бережет. Давайте сравним, например, девушку, которая идет по улице, которая она раздетая, ну не раздетая, а у нее все открытое, в короткой юбке, там, на шпильках. И девушка, которая одета в платок, длинную юбку, у нее все прикрыто. Например, даже когда мужчина идет и смотрит на них, мне кажется, он даже выберет мусульманку. Когда мужчина обращает внимание, доставляет определенное удовольствие. Значит, я не настолько еще страшна, раз меня обращает вообще внимание. Одежда мусульманская, да, это не то, что она унижает, вот прикрытие вот аурата, да, то, что должно быть сокрыто от глаз, от чужих мужских глаз, это наоборот, это не унижение, это только возвышение женщины. То есть это делает ее недоступной. Таинственное, да? Что ты говоришь? Таинственное делает. Насколько женщина, она, ну, насколько больше она прикрывается, закрывается, то она настолько становится таинственным полем. И поле притягивает людей. Я с удовольствием ношу короткие юбки, но грань у меня есть. Я не смогла бы раздеться на нудистском пляже.
Нас выберут мусульмане, они знают, что такие девушки, им только нужны такие только девушки, потому что мы все боимся Аллаха. Скорее всего, я только за мусульманина выйду замуж, если такое вообще состоится. Но если я буду уважать этого человека, конечно, я выйду замуж только за мусульманина. Что для вас запретно? Запретно, но то, что написано в Коране, то, что Аллах нам запретил. То есть, ну, во-первых, это нельзя есть свинину. Можно показывать лицо и только кисти рук. Вот. И еще стопы ног. И все, остальное нельзя показывать. Что я еще не могу себе позволить, чисто морально, это, наверное, как скажем, разгульность какую-то. Все-таки приходится сдерживать себя в каком-то плане. Нельзя говорить плохие слова, нельзя кого хайпять, нельзя сплетничать, нельзя. Надо, все время надо молиться Аллаху, и все время надо его хвалить. Молодая девушка должна быть скромной, приветливой, умной и не позволять себе определенных вольностей. Каких? Ну, хамить, грубить, ругаться. У нас в исламе еще очень большое место занимает уважение к родителям, и перечить им вообще строго запрещается. Нужно вести себя так, чтобы у окружающих не было подозрений, сомнений в твоей нравственности, в твоих каких-то моральных установках. Если мы нарушим наши законы, мы знаем, что нас обязательно что-то или в этой жизни, или, как сказать, уже в той жизни обязательно ждет наказание. У каждого человека перед ним стоит несколько дорог, по которым он может идти. По этой дороге, по этой, как бы несколько дверей, куда он может пойти. И каждый человек волен сам выбирать, куда ему идти. Появиться в таком главном уборе в театре или в гостях в Казани считается особым шиком. В туалете уважающей себя казанской дамы непременно найдется настоящий татарский колпак, но купить его в простом магазине практически невозможно. Такие вещи появляются только в изысканных художественных салонах и антикварных магазинах. Средняя цена шапочки 150 тысяч рублей. Колпак признанного мастера стоит дороже. Но Рафига Апа Файзулина свои колпаки не продает. Я в детстве очень завидовала, конечно. Я делала колпаки из бумаги. Нарисую, наряжусь, перед зеркалом верчусь. Кто же мне даст бисер, кто же мне даст бархат, когда я выросла сирота. Я очень много посещала дома богатых, потому что мамина сестра шила им платья, а носить посылала меня. Днем целый день этим девушкам был делать нечего. Телевизор нет, на улицу их не пускает. Я маленькая, я везде хожу. И они открывали свои сундуки, приданые свои показывали, наряжались передо мной. Вот это красивые вещи у меня до сих пор перед глазами. Вот я их и восстанавливаю. А вот к какому типу лица подходит вот колпаки? Всякому. Всякому, кто Может, один. только татарочкам идет? Нет, и русские одевают. Ну, это же красиво. На самом деле, чем пластмассу носить, вот это колпак-то интереснее. А попробуйте-ка его одеть. Подправьте только, чтобы кисточка была видна. Видно кисточку. Вот. Стебель лесного растения куры и нож. Этого было достаточно, чтобы сделать татарскую флейту лет 200 назад. Жесть и токарный станок. Это необходимо, чтобы сделать курай сегодня. Говорят, что лучшие кураи Татарстана рождаются в квартире Ефрата Хисамова. А сколько тысяч кураев входит сейчас в помер ваших? Я учет не вел, конечно, специально. Но я думаю, 1008-10, наверное, так приблизительно есть, наверное.
У меня даже несколько кураев в Финляндии гуляют. Я очень много лыжных палок перевел, поперерезал. Вот. Из одной пары взрослые лыжные палки получается 8 кураев маленьких. Например, ре-мажорные, до-мажорные. А чем вот казанский отличается-то от всех остальных? Казанский отличается, казанский курай похож на русский свирель. Русский свирель, конечно, такой величины, вот как у меня, я не видел никогда. Они наполовину меньше бывают, русский свирель. Но принцип исполнения на их, принцип игры такой же, как на нашем курае. Здесь, в конюшнях Казанского ипподрома, находятся лошади, подаренные президенту Татарстана Ментимиру Шаймиеву. И среди них вот эта миниатюрная красавица-пони. Зовут ее Таня. Но, по крайней мере, это единственное четвероногое создание здесь, к которому я не побоялся подойти. Но все же не подойти и не потрепать по холке таких красавцев просто невозможно. Их непривычные русскому уху имена — Нурлы, Гравилат, Хушкильды в сочетании с норовистым характером и породистыми мордами заставляют воображение рисовать картины гордого Востока, который без стремительных скакунов и представить-то нельзя. Больше всего нам хотелось увидеть и снять лошадей, свободных от упряжи и выводного корта, в стремительном и неуправляемом человеком беге. Но здесь, на ипподроме, наездники и конюхи ни на минуту не отпускают коней. Их водят или под узцы, или на корте. И только по кругу. Все же мне показалось, что лошади здесь склонны высокомерно не замечать своих надсмотрщиков, и все их движения как бы говорят о желании вырваться из однообразия сотни раз пройденного круга ради залихватского галопа по прямой, туда, где небо соединяется с землей в сплошную линию горизонта. Лилия Сафина вот уже 18 лет работает профессиональным наездником. Может ли лошадь почувствовать, например, хороший человек рядом с ней стоит или плохой? Да, может. Как у детей, у лошадей с глаз бывает. Вот посмотрит недобрый человек, уже лошадь болеть начинает, копать, от еды отказывается. К хорошему человеку лошадь относится тоже. Ну, сажает, во всяком случае, когда... Если плохой человек подходит, он уже перешагивает, не хочет сажать. Не подпустит к себе. Если хочешь проверить самого себя, да, свой характер, просто подойди к лошади. Да, как вот кошка тоже понимает человека. Вот и второе существо, наверное, лошадь. Вот. Если проверь себя. Лошадь, наверное, даже умнее будет, чем... Да, мозгов больше. Когда лошадь, безусловно, подчиняется наезднику, и наездник полностью доверяет лошади, два живых существа, одно о двух ногах, другое о 4, гармонично превращаются в некое единое целое.
Наша передача начиналась в Москве на Казанском вокзале, а заканчивается в Казани, в Московском районе. Есть в этом городе вот такой район, Московский. Ты мне скажи, вот что за город Москва? Русский город, столица России. Ну, кроме того, что столица, что это за город такой вообще? Вот самый центровой такой город. Город дружбы, можно сказать. Народов России, СНГ теперь. Правда? Дружбы? Должно быть в крайнем случае. Должно быть. Потому что разделяться нельзя, хватит уже, наделились. Вот так вот. Про Москву, знай, там одни крутые там живут. О, это большой город, там заблудится. Одни эти, да. Или большая деревня, одни метро, да прочее. Много магазинов, водки много там, любой. Большой базар, как все говорят. А что еще? Очень много народу, кругом одни палатки, одни ларьки. Как на нашем рынке. Ну, как вам сказать, прогрессирует Москва, прогрессирует. Хороший город Москва. Мы ведь не ездим туда, мы казанские. Тут родились, тут живем. Ездила, туристической путевкой ездила. Катали, показали всю Москву, видела. Чем от Казани-то отличается Москва? Какая разница-то какая? Казань уж как свой родной, еще лучше. А вы мне скажите, пожалуйста, вот так вот вы не задумывались, а что будет с Казанью, ну, допустим, лет через 10? Вот уж 21 век, город Казань. К этому времени уже в основном, я, конечно, говорю, исходя из того, что ситуация меняться не будет в худшую сторону, будем двигаться к рынку вот в таком же темпе и так далее, вот в тех же условиях, если будем находиться. И выйдет и вырастет новая Казань. Причем она будет абсолютно копией старой. То есть какой-то добрый старины новый город, вот так бы я назвал. Вообще татары, знающие язык и обычаи народов Средней Азии, сыграли роль посредников в сношениях России с мусульманским Востоком. В 17-19 веках татарский язык употребляется в качестве дипломатического языка между Россией и странами Средней Азии и Ираном. И уже в период ханства Казань была известна как «дивный город», столица Востока. Позднее, в 1767 году, Екатерина Великая, посетившая Казань, писала: «Сей город бесспорно первый в России после Москвы. Во всем видно, что Казань – столица Большого царства». А Герцен назвал Казань местом встречи двух миров, и потому в ней два начала – западное и восточное, и вы их встретите на каждом перекрестке. Здесь они, беспрерывно действуя друг на друга, сжились, сдружились и начали составлять нечто самобытное по характеру. Ежели России, как предвидел великий Петр, назначено ознакомить Европу с Востоком и перенести Запад в Азию, то нет сомнения в том, что Казань – главный караван-сарай на пути идей европейских в Азию и характера азиатского в Европу. Кстати, не все татары-мусульмане. В Елабуге мы познакомились с крещенными татарами. Вот видите, они создали свой самодеятельный ансамбль, и женщины бережно сохранили от бабушек и прабабушек национальные костюмы и украшения, которые они, видимо, потом передадут своим детям, и традиция будет жить.
Еще в XVIII веке казанский краевед Михаил Рыбушкин писал: татары казанские относительно общежития настолько сблизились ныне с русскими, что даже самые празднества и увеселения тех и других посещают взаимно, где различия вер становятся почти незаметными. Простой народ казанский вообще веселого характера. Нельзя не сказать, что принятие булгарами ислама в 922 году дало общий толчок к развитию духовной культуры татар. Изучение Корана потребовало всеобщей грамотности и, как следствие, стало общедоступным обучение арабскому письму. Вместе с грамотой к ним пришла и книжная культура мусульманского мира. Стала развиваться своя литература, наука, философия. Появились труды по истории, религии, праву, медицине. Наравне с мужчинами получали образование и женщины. Уже через 2 века булгаро-татарская культура дала результаты, которыми мы восхищаемся до сих пор. С этой книги, с этой поэмы татарской литературы начинается. И крупнейший татарский поэт Муса Джалил Сам, Габдулла Тукай, Шайхзада Бабич, все изучали вот эту поэму. Вот эта книга из библиотеки матери Мусы Джалиля. И вот среди книг мы нашли завещание матери своим детям, значит, сыновьям и дочерям. И она написана в стихотворной форме, значит, и мать Мусы Джалиля такой поэтический дар имела. И она сказала здесь, что чтобы они жили вместе, в согласии, в мире. Когда печатное слово не было, распространялись рукописные книги. И среди стариков мы сейчас находим много рукописей, восточных писателей, там арабских писателей, произведения которых распространяют в рукописном виде. Вот эта книга «Труды Ибн Сина», его по-татарски называют Аль-Шайх Абу Гали Сина, а в Западе его называют Авицинна. Вот его... Абу Али Ибн Сина, так у нас по-русски. Точно, его изучали, и поэтому жили наши предки. А написано на татарском языке, но здесь процентов 30-40 персидские слова, арабские слова. Но тогда персидские, арабские языки знали, каждый татарин знал, потому что в медресех изучали они арабские, персидские языки. Татарстан пересечен 4 крупными реками – Вяткой, Казанкой, Камой и Волгой, и множеством мелких рек. Они и создают в сочетании с лесами неповторимые, потрясающей красоты пейзажи. Драгоценными жемчужинами в обрамлении этих пейзажей смотрятся белокаменные храмы, которых в Татарии очень много. Строительство их началось сразу после взятия Казани Иваном Грозным в 1552 году. Первым русским форпостом, дабы обеспечить успешное взятие Казани, был город Свияжск, построенный в устье реки Свияги, недалеко от столицы ханства. Вот эта белая церковь, маленькая, деревянная Троицкая церковь, которую приезжал закладывать сам царь Иван Грозный. Потом уже Свияжск стал развиваться как уездный город, а с XVIII века как центр монастырской жизни. Город дошел до нас в первозданном, нетронутом виде, и поэтому
видимо, и пополнит он список памятников архитектуры, охраняемых ЮНЕСКО. Город имеет статус архитектурно-художественного музея, а чтобы называться заповедником, ждут решения правительства. А пока шедевры русских зодчих возвышаются над далями и как бы охраняют эту вечную красоту, готовые вновь распахнуть свои закрытые двери и дать людям надежду. Из 12 церквей осталось 6. Уникальный Успенский собор XVII века, сейчас уже единственный в своем роде, входит в ансамбль Иваново-Предтеченского монастыря. Он долгое время служил психбольницей для политиков. Самим познакомиться с президентом Татарстана. Есть люди, которых снимают часто и много. К ним относится и Минтимер Шарипович. Но, как мы поняли, пообщавшись с ним в неофициальной обстановке, тянутся к нему люди по другой причине. Поговорив с ним или просто посидев рядом, и сам как бы наполняешься мудростью, внутренним покоем и уверенностью в себе. Столь неординарная это редкой души личность. Видя, как принято говорить из народа, он не только не оторвался от него, поднявшись столь высоко, а наоборот, стал к нему ближе, слился с ним. Он по-настоящему любит свой народ, а в ответ получает любовь еще большую. И мы это наблюдали везде, где нам довелось побывать вместе с ним. Думаю, что вы это тоже увидите сами. Минтимер Шарипович, вот вы первый президент Татарстана. Скажите, вот, а каково быть президентом? Я знаю, что люди доверяют мне. Я не боюсь этого слова. Это правда. Это и выборы показали. Да и я и так знаю. Верят люди. С уважением относятся. Ну, от этого еще страшнее становится. Почему? Потому что они верят. Раз верят, надо как-то оправдывать их надежды. А время непростое. Стараемся, как можем, как говорится. Но главное, я знаю республику, каждый уголок, знаю людей. А республика не маленькая. Республика не маленькая, красивая, богатая. Солнце улыбается. Мы уже говорили, что праздники здесь не делятся на чисто татарские и чисто русские. Праздник любого происхождения встречают все вместе. Вот, к примеру, ежегодный, один из самых древних праздников Плуга – Сабантуй. Плуг в переводе «саба». И хотя праздник изначально татарский, а превратился во всенародный. И даже президент на это время откладывает все государственные дела, чтобы побыть среди народа и поговорить с ним запросто обо всем, что в душе наболело. Я инфаркт. Несколько раз. Да, Никто, видимо, не будет отрицать, что корень мира и добрососедства в уважении и понимании духовных устремлений любого народа. В Татарстане этот корень найден. Нас тронула искренность и старания, которые проявляли на празднике все участники, от детей до стариков. Соревнуются порой даже целыми семьями. Видов состязаний очень много. Вот лазанье на длинный гладкий столб за подарком. Давай, давай, давай.
конвой мешками на перекладине. Вот бег в мешках, скачки, национальная борьба, куряж. В общем, всего не перечислишь. Но все же основными видами состязаний считаются скачки и борьба на кушаках. Все, тащи подарок. Ребята, ему помогите отнести тоже. Все убрать с дорожки. Говорят, лошади — слабость Ментимера Шарифовича и его страсть, память далекого детства в сельской глубинке. Ипподром в Татарии — главная гордость и достопримечательность, начиная с города, со столицы и кончая самым небольшим селом. Но все же самые лучшие призы — баран, холодильник, автомобиль — отдаются победителям в национальной борьбе. Зрелище это, на первый взгляд, неискушенному зрителю непонятное, но оно захватывает и не дает уйти до конца. Никобал Ғаббас Ахмадиевқа. Фашистік победа дедік машинашы. Ғаббас Ахмадиев. Туған комитеті. Жүзді рахмат. Еще в 17 веке врач и путешественник из Шотландии Белл Джон, находясь на службе у Петра I в качестве посла, посетив Татарстан, писал: «Во время таяния снегов Волга наводняет всю пологую землю на великое расстояние, и такое же производит действие, как Нил в Египте. Ил, который она влечет за собой, очень уточняет землю». Да, благодатный край. И сегодня поля здесь обширные, разнообразны и очень ухожены. И на многих полях довольно часто встречаются вот такие сооружения. Здесь кроются несметные богатства, но уже подземные. 96 нефтяных месторождений, 25 миллионов тонн нефти ежегодно, четверть всей нефти России. Сегодня нефтяники отдают приоритет высоким технологиям. Суть эксперимента в том, чтобы искать, найти еще больше нефти. И поэтому мы в осадочной толще уже хорошо проработали, мы ее знаем, а теперь углубляемся вниз, на глубину около 7 километров. Мы получили, конечно, уникальнейшие результаты. Действительно, мы получили, что эти породы, вот они вот сейчас, вот куски, они плотные. На самом деле это очень много разуплотненных зон, с которыми связаны, значит, повышенные газопоказания углеводородных газов, с которыми связаны, значит, циркуляции флюидов, жидкостей. То есть здесь, и причем получилось так, чем дальше будешь вглубь, тем больше вот этих показаний на дальнейшему времени. Да, дальнейшему. И нас это вот это вдохновляет. 25 изобретений Института нефти Татарстана запатентовано в Соединенных Штатах, Англии, Канаде, Франции, Японии, Германии, на Ближнем Востоке. Большое внимание уделяется экологии. Для нефтепроводов применяются трубы с антикоррозийным полиэтиленовым покрытием. Именно такие трубы могут выдержать сернистую нефть с сильным коррозийным эффектом в течение 20 лет.
Аналогов этому пока в мире нет. Поэтому здесь очень чистое производство. Сохранено не только плодородие полей, но и чистота воды. Нефтяники гордятся многочисленными родниками, которые они сами же и восстановили, окружив их зонами отдыха, которыми, в том числе, окружен вплотную город Альметьевск, нефтяная столица Татарстана. Много вкладывается нефтяных денег в возрождение национальной культуры, восстановление храмов, на поддержание памятников старины в разных городах Татарстана. Среди этих городов и набережные Челны, известные всему миру непревзойденными КАМАЗами, занявшими в известном ралли Париж-Москва-Улан-Батор 2 первых призовых места. И, конечно же, Казань, красота которой подтверждалась и описывалась многими очевидцами. На весь мир гремели в свое время купеческие фамилии Стахеевых, Пушковых, Кикиных, обеспечивших мощь и процветание родного края. Гордость не только Татарстана, всей России – Казанский университет. Он был основан в 1843 году. Еще в начале XIX века Владимир Сологуб писал: «Здешний университет известен в Европе по своей обсерватории, по математическому факультету и в особенности по изучению восточных языков». Об университете можно говорить бесконечно. В его стенах почти всю свою жизнь работал Николай Иванович Лобачевский, создатель неевклидовой геометрии. Иван Михайлович Симонов, известный астроном, участник кругосветной экспедиции Беллинсгаузена и Лазарева, открывший Антарктиду. Здесь работал известный химик Бутлеров, психиатр Бехтерев, юрист Кони. В Казани родился Федор Шаляпин, жил в людях Горький. Список этот можно было бы продолжить. Впрочем, многое мы не успели сегодня рассказать вам о Татарстане, но обязательно расскажем в наших последующих передачах. Вот заканчивается наше путешествие по Татарстану. За эти дни мы многое увидели, многое узнали. Было множество интересных встреч. Что можно сказать в заключении? Пожалуй, больше всего, что нас порадовало здесь, это встречи с людьми. И поверьте, это не просто какая-то штампованная фраза. Мы увидели людей, по-настоящему влюбленных в свою землю, в свою работу. Людей, которые искренне хотят, чтобы земля их стала чище, а жизнь их стала лучше. Мы увидели настоящих, не сделанных патриотов. Впрочем, если вы хотите убедиться в том, что мы правы, приезжайте сюда сами, и вы в этом убедитесь. Тем более, что здесь можно очень хорошо отдохнуть и очень интересно провести время. Всего доброго, до следующих встреч.